Кадир мәктәбе татар теле укытучысы Алсу Әйипова бала чактан әнисе җыры, әтисенең гармун тавышларын тыңлап үскән. Җырлы моңлы гаиләдә үскән Алсу хәзер үзе җырлар яза. Без бергә фестиваленә ул туган нигез җырын алып килде. Кичкенәдән үк халык җырларын тыңлап үсү, әткәйнең моңлы итеп Талиян гармуннарда, Саратовский, Вараксин гармуннарында уйнавы һәм әнкәемнең дә шулай ук халык җырларына мөткибән китеп хуҗалыкта җырлап жүрүләре этәргеш биргәндер дип уйлыйм. Җырсыз, моңсыз яшәү күңелсездер дип уйлыйм. Без бергә фестиваленең район турына ул туган нигез җырын алып килде. Моңлы җырлардан соң сәхнәгә бию коллективлары күтәрелде. Югары мәлемнән күбәләк ансамбле дуслык биюен тәкъдим итте. Алар бу биюне махсус конкурска әзерләгәннәр. Biz бергә бәйгесенә елда катнашабыз. Быел без бию белән килдек. Күбәләк бию ансамбле кызлар дуслык бию башкардылар. Бу биюдә без төрле милләт биюләрен күрсәттек һәм азактан аларны бер бөтен итеп бергә җыйдык инде сөлге бию белән. Бәйгедә дуслык темасы кызыл җеп булып сузылып барды. Фестиваль туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланды. Укучылар, социаль учреждениелар, җәлый гаиләләр һәм педагоглар 9 номинациядә үзләрен сынады. Чыгышларны компетентлы жюри бәяләде. И лучшие работы. Бүген без биредә яхшы эшләр, яхшы номерлар күрдек һәм иң яхшылар сайлап алынып, алар Алабугада зона турында катнашачак ди Валентина Куликова. Фестиваль яшь талантларны ачыклау белән беррәттән Татарстан халкы традицияләрендә күрсәтте. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.